Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Хәзерге дөньяда бик күп глобаль проблемалар. Ачлык, ярлылык һәм иң куркынычы ул ятим балалар. Кайбер балалар инде дөньяга килүгә үк ятим булып туалар. Һәм бу проблеманы Казанда гына түгел, дөнья күләм күтәрергә кирәк. Казанда инде без бу проблеманы яшь әни һәм талантлы башкаручы Чәчкә белән күтәрергә булдык. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без бик кызыклы эксперимент үткәрәчәкбез. Безнең инде алда менә коляска. Шушы колясканы без урамда кешеләр йөри торган җирдә инде калдырып китеп, кешеләрнең шушы ялгыз үзе генә торган коляскага реакцияларын тикшерәчәкбез. Алар шушы очракта үзләрен ничек тотарлар икәнне шуны карыйбыз бүген. Менә Чәчкә инде син әле үзең күптән түгел генә 4 ай элек әни булдың. Шуңа күрә менә шушы проблема сиңа аеруча да йөрәгеңне ярып керә дә, шулай бит? Безгә инде Алла бирсә 5 ай була. 23 январь көнне. Менә бүген шушы экспериментны үткәргәч мин уйга калдым. Карале менә чыннан да үзеңнең балаң шунда ятса дип күзгә әзрәк яшьләр дә килде. Менә инде Кешеләр бигрәк проблеманы яратмыйлар икән. Менә карап китәләр, китеп баралар, күреп торалар, ни шунда бала җылаган бит инде. Бер кеше кирәкми, ягылып үлеп ятсаң да. Шулай дөрес әйтәсең. Менә син шушы эксперимент, әгәр дә син күрсәң, шулай иттереп коляскада бала җылап ятканын, син нишләр идең үзең? Алай карап китмәсем дип уйлыйм мин. Чөнки инде иң беренче чиратта җылыга алып керер идем ул баланы. Икенче чиратта инде охрана беләнме шунда хәбәрләшеп, алар инде каядыр хәбәр итеп, шул баланың инде әтиәнисен, ближайший родственникларын табырга ниндидер үземнең көчемне куярым. Гомумән, Аллам сакласын, дөрес әйтәсең. Дуслар, инде бүгенге эксперимент дәврендә без бик күп төрле реакциялар күрдек. Кемдер инде минем балам түгел, минем проблемам да түгел дип китә. Кемдер инде барып карап,
Нишли микан бу бала, туңмый микан бу бала дип карый. Һәм инде бүген без Чәчкә синең белән яхшы эксперимент эшләгәнбез дип уйлыйм. Һәм инде без Чәчкә белән шушы экспериментны уңышлы гына башкарып чыктык. Чәчкә, ничек синең уй-фикерләрең? Минем әле мондый экспериментта бердә катнашканым юк иде. Шуңа күрә бу миңа бик кызык булды бер караганда. Икенче караганда бераз гына күңелем кайтты дисәм дә ярый. Чөнки кеше теге бөтен кешедә дә кешелеклелек дигән сыйфат юк икән. Кайберләр бар әлбәттә теге игътибар итүчеләр булды. Әмма ләкин күбрәк без инде бик теге узак көттек. Күбрәк кешеләр барыбер битараф карадылар. Шул бераз гына күңелне төшерде мине. Синең нигә күңелең төшкәнен беләм. Чөнки син үзең әле яшь әни. Менә яшь әни һәм җырчы булу кыенрактыр, шулай бит. Инде гастрольләр дә әзрәктер, концертлар да әзрәктер. Ничек дип әйтергә, мин инде моңа әзерләндем алдан ук. Хәзер бала булгач, минем күбрәк бөтен көчем шул балага дип мин сарыф итәм. Әмма дә ләкин якын тирә булган концертларны калдырмыйм. Барыбер чыгышларымны дәвам итәм. Теге бик еракларга әлбәттә бара алмыйм инде әле. Но менә бу якын киләчәктә минем инде 30 мартта Казанда үземнең концертымны куярга уйлыйм. Шуңа хәзер әзерлек бара. 30 март көнне тамашачыларымны көтеп калам үземнең концертыма. Филармония концертлар залында булачак. Инде безгә Чәчкәгә бары тик уңышлар гына теләргә кала. Һәм инде дуслар, бүгенге социаль эксперименттан нинди нәтиҗәгә килеп була? Бер кайчанда кырыс һәм кешелексез кеше булырга ярамый. Чөнки бу проблема бер кайчанда бер көнне дә читтә калырга тиеш түгел. Сезнең белән бүген мин Булат Браво һәм Чәчкә идек. Сау булыгыз, дуслар.